бер 6-7 градус минусым була торгандыр инде, әйме? Отопление юк. Анда бу здание без төзедек уже и беренче ел, ун ел без төзегән идек. Бу җәй көне монда кышкы киемнәребез, кышка инде летний менә катокларны храним. Анысын без чистартабыз. Бусы бар ие, шулай бит? Бусы бар инде. Завод бар, бусы ягында менә бу завод. Бусы, бусы теплый стоит. Әйе. Вот так должно быть уж. Все производственное здание. Образец для подражания. Да, да. Гринпис Айдар Хасан. Урал республикада Урал. Урал, әйе, база. Нейнекен Мамадышта шушы типта ясадылар. Анда Анда ремонт. Чтобы монда Мой узмаска не самое главное. Мой пропитаться проблема. Вентиляция, вулканнар тора. Алып. Әйбәт булган инде. Тегесе нәрсә? Сварочный. Сварочный. Уровень вот дороги также, техники также и содержание. Это же все единых, этот, единых требований. Идеально. Молодцы. Не, да. Лицензия у нас бар. Все так и должно быть. Вот уровень отделки, чистота, порядок на высшем уровне. Лаборатория булса, без эшләүме? Да. Син расширение бу якка бармы? Юк, бу якка. А, бу якка бар. Бу забор, әйе. Ага. Знаешь, Камил Иванович. Да, на высшем уровне давай. Син үзеңнекен үзең нитеп торасың инде. Тикшереп. Үзем полностью үзем. Представляете, Я заезжал сюда, да. Потому что асфальт бара, это Нормально. Технологии примерно одинаковые. Ну мы сейчас здесь. Матвеевка, Матвеевка уже ниткәннәр әйме. Образцы. шуларның Моны кисә торган үзенең передвижной агрегат есть, да? Кисәбез, и монда кайтып ваклыйбыз да полностью уже. Аннары теге через шкафка куеп, моны полностью киптереп җибәрәбез. Теге материал составын карыйбыз уже. Күп эшләми, күп. Әсәс, туры киләме, юкмы? Меню. Бик тәмле, очень вкусно. Да, современный. Ага, сам. Да.